Кунак ишегеңне ачса, син хуҗа, йөзеңне ач, ди татар халык мәкале. Сәлам, дуслар! ТМТВ телеканалында тәмле көрәш тапшыруын башлап җибәрәбез. Һәм инде йөзебезне ачып, әлбәттә, якты йөз белән каршы алыйк бүгенге кунагыбызны. Эстрадабызның популяр җырчысы Алсу Фазлыева бүген бездә кунакта. Алсу! Сәлам, Без елмаеп сине каршы алабыз. Син дә елмаеп кер, әйе, менә шулай. Сәлам, Алсу. Сәлам. Бик озак булмадыгыз кебек. Ну, эшләр күп булды. Эшләрегез күп булгандыр инде. Эшлисез, әйе. Күреп торабыз, бик каты эшлисез, эшләтәсез башкаларны да. Бер дә теге тик торырга мөмкинлек бирмисез. Яхшы, үзегез дә эшләгәч, инде менә әле балаларыгыз да арта, шулай бит? Ие, балалар артты инде. Без инде күптән түгел генә, ну, кая, бер ай элек Азат белән әлбәттә күрештек. Әлеге аш бүлмәсендә сөйләштек, серләштек, ул сөйләде. Бигрәк тә инде күп сөйләшүләр булды. Шул өченче бала турында, бигрәк тә кыз турында. Ул бер күзлектән сөйләгән булса, бүген инде син башка күзлектән ул турыда да сөйләшербез, шулай бит? Ләкин әле ул сөйләшергә барып җиткәнче, безгә эшне башларга кирәк. Син булмаганда, әйе, син булмаганда дип әйтик инде, сез булмаганда безнең тәртипләр, кагыйдәләр бераз гына үзгәрде. Хәзер безнең телевизион тамашачыларыбыз рецептны юллыйлар. Рецепт шулай ук килә, ләкин без аны сезгә күрсәтмибез. Мин хәзер сиңа күрсәтмим. Мин сиңа монда күрсәтәм бары тик ингредиентлар. Яисә инде шул нәрсәләрдән әзерләнергә тиеш әлеге ризык. Ә ул теге ризыклар барысы да өстәлдә булачак. Син шуларга карыйсың да, һәм инде аш бүлмәсендә хатын-кызлар оста бит инде. Оста аш белгече буларак, Булат, бу мөгаен шул нәрсәдер дип, шул нәрсәне әвеш-тәвеш китереп, анда белмим, кыздырып, пешерепме әзерләп карыйсың. Тапшыру ахырында мин сиңа фотоны күрсәтәм һәм синең килеп чыккан ризыгың белән чагыштырабыз да. Әгәр дә барысы тәңгәл килсә, тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводыннан әлеге өр-яңа София линияле, әле бу менә бу эксклюзив, өр-яңа кәстрүл синеке. Әле бу болар турында мин сөйләрмен бераз гына соңрак. Уникальлеге турында да. Әгәр дә юк икән, бу кастрюльне озатабыз рецепт җибәрүчегә. Кагыйдәсе аңлашылдымы? Аңлашылды. Азат җиңеп кайткан, белән кайткан. Аңладым. Бүген син дә җиңәргә тырыш инде, яме. Сезнең хәзер ишле гаиләгездә бернинди кастрюль дә артык булмаячак. Барысы да кирәк. Хатын-кызның 15 кастрюле булса да, 15-нә дә ул урын таба. Шулай бит? Китек, тапшыруыбызны башлыйбыз. Я, Алсу, менә бөтен, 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 бөтен ризыклар, ингредиентлар шулар. Сыр, фита. Фитамы, фитаксына, фита бугай. Яратасыңмы мондыйны? Кулланасыңмы? Кулланам. Салат ясаганда кулланам. Кемдер спагетти ди, кемдер паста дип әйтә инде моны, белмим, кайсысыдыр инде. Сөт өсте. Гөмбә. Брокколи. Юк, менә болар инде сиңа бераз гына ярдәм булачак. Ягъни подсказка. Димәк, әгәр дә кастрюль белән без су күрәбез икән, нәрсә? Димәк инде Димәк, менә бу спагеттины шунда салырбыз. Әйе, пешерергә. токмач анда һичшиксез пешәргә тиеш дигән сүз. Мин шулай дип уйлыйм. Гөмбәне турап Монда инде тушить итәбездер дип уйлыйм. Монда әллә нәрсә эше дә юк моның, беләсең, бу бик җиңел эш. Кемнәрдер әллә нәрсә ясалар итәргә кирәк. Монда Монда эш бөтенләй диярлек юк. Әнә пычаклар тегендә. Моны без инде тулаем пешерсәк тә ярый ничек тә. Моны куябыз, ул күп түгел бит. Кайсын куябыз? Моны куяб җибәрәбез, һәм су. А, кайнап чыксын инде, кайнап чыксын. Әй, так, ярар, Алсу, нәрсә пешерәсең булды инде? Димәк, мин уйлыйм. Барыбер әйт инде син безгә. Гөмбәне тушить итәбез. Әйе. Шуннан соң инде бераздан бу брокколины салырбыздыр дип уйлыйм. Менә бу сметана шунда салабыз. Аннан соң инде спагеттины пешерәбез дә. Тарелкага без аны куербыз дип уйлыйм инде беренче. Әйе, менә менә шул тарелкага ярый, менә зур тәлинкәгә куябыз да. Аннан соң бу имеш подлив ясыйсыңмы аерып? Әйе, әйе. Бергә кушмыйсың бит инде вермишель белән. Юктыр. Алай да ярыйдыр дип уйлыйм инде мин. Мин хәм мин әйтәм Хәзер инде карыйбыз Монда ничек килеп чыга. Әгәр дә теге ахырдан юк, әйдә без аны аерым куйык. Әгәр дә тапшыру ахырында фото күрсәтәчәкмен дим сиңа. Әгәр дә бергә буталган булса, син тиз генә болгатып куярсың. Мә! Ә, кушу. Ә кире болгатны бит ул Аерып бала аерып булмый. Әй, әй, аңладыңмы? Менә. Ой, Булат, Әй, кеше акыллары бар инде, ә үземдә. Әй, бир, молодец. Үзем шаккатам үземә. Ярар, Алсу, әйдә без эшне башлыйк. Син эшне башлый тор, так, гөмбәләрне шулай итеп турап. Син әйтерсең, я монда. Бәлкем сиңа май кирәк булса, анда зәйтүн мае да бар, анда сыек май да бар. Бик күп салма, әйе, әйе, кушып җибәрдем. Мин әлегә үзебезнең спонсорыбыз турында әйтим. Җәмәгать, менә карагыз әле. Бу кәстрүлләр әле яңа. Ни өчен яңа дигән әйтәм? Бу гомумән яңа линия, үзегез күреп торасыз. София дигән, ул теге чиста, самими дигәнне аңлата гарәп теленнән әлеге исем. Һәм чынлап та менә бу кәстрүлләр, гомумән әлеге София линиясе, ул шундый менә карап торыша, ялтырап тора бит, әйме? Үзенә теге үзенә җәлеп итеп тора беренчедән. Зәвыклы күренә. Бик зәвыклы, бик зәвыклы һәм бик затлы җәмәгать кәстрүлләр һәм дә инде савыт-сабалар дип әйтәсем килә минем. Ул 1 литрдан алып бик күп төрле литрлы бар. Аның бездә һәрхәлдә монысы 1,2 дигән. Менә нәкъ менә синең кечкенә, әйе, әйе, кечкенә балаң белән, кызың белән яисә белмим, берничә улыңа да җитәргә мөмкин әле монда ботка. Ботканы күп ашап булмый бит аны. Монысы бер. Икенчедән, менә бу кәстрүлләр яңа линияме, мин әйтеп узыйм әле. Рәсәйдә үзебездә җитештерелә, Кукмарада. Шулай ук бу туры килә, моның уникальлеге бар. Сезнең өйдә нинди плитә? Газ плитәсе. Газ плитәсе. Газ плитәсенә дә куярга ярый. Менә бу электр плитәсенә дә куярга ярый. Һәм индукцион плитәгә дә куярга ярый. Күрәсеңме, аның специаль менә шундый өч катлы эшләгәннәр. Яхшы күренә бу. Әйе, әйе. Өч катлы аның төбе, шуңа хәтта анда пешергән ризыклар да озак суынмыйча торалар. Менә. Болар инде яңа линия турында җәмәгать, мин сезгә әйтеп уздым. София линиясе Кукмарада менә өр яңа. Без аларны бу линияләр белән котлыйбыз. Һәм җәмәгать, әлбәттә инде сез әлеге савыт-сабаларны ала аласыз интернет кибеттән. Хәтта кәстрүл астына язганнар, күрәсезме? hw.kukmara.com дигән монысы бер. Икенчедән Инстаграмда аларның бар үзләренең аккаунтлары, шулай ук рәсми кибетләре Кукмарада кибетләре бар, Казанда кибетләре инде мин дүртәү хәзер алар. Павликин урамы, әйе, Павликин урамы 114-тә ачылган иде иң беренчесе, аннан соң Рихард Зорга 11Б, Горки парк сәүдә үзәгендә, шулай ук Мусин урамы 23Б, Ленинградский 27 һәм бишенчесе Алсу. Царевада ачылды кибетләр. Бу якларда булса, безнең бит теге таныш җырчы артистларыбыз ул якларда бар, яшиләр. Кара әле. Кунакка барсаң, молодцылар әйме, чыгарып кына торалар. Чыгарып тора һәм беләсең нәрсә, менә кунак дигәннән, кунакка барганда иң яхшы бүләк менә бу Кукмара кәстрүлләре. Дөрес. Табалары. Нәрсә бүләк итсәң дә, мин күпме бүләк итәм шулаймы? Әйе. Бөтенесе сөенә. Чөнки ул гомерлек. Әйе. Кулланалар. Ул теге тузан җыеп ята торган әйбер түгел. Дөрес, дөрес, дөрес. Ярар, рәхмәт безнең спонсорларыбызга. Алсу. Сөйлә инде. Нәрсә сөйлим? Кыз турында сөйлә, Зифа турында. Карале. Мин үземнең Зифа турында сөйләп торам, минеке үсеп бетте инде. Безнеке үсеп бетте, безнекенә инде 12 яшь тулды. Карале, бер әйбер әйтәсе килә. Әйт әле, әйт Сиңа әле. әйтмешим. Әйт әле. Без менә кызыбызга исем сайлаганда бик озак уйладык, тамашачылардан да сорадык. Шуннан инде әни ди, Аяз әйтә. Без инде берничә исем карадык шул тамашачылар тәкъдим иткән исемнәр арасында. Менә бу Зифа ди, безгә бөтен яклап туры килә бит ди. Башта инде теге трансформациясен З, З, И, Ф, А хәрефләре безнең исемнәрдән алынган икән. Язып чыктыгыз. Әйе, әйе. Туры килә. Һәм инде аннан соң ди, мин бер Зифа исемле кыз күрдем ди, бер туган көндә ди. Шундый матур ул кыз ди, ул шундый тыныч ди, шу сөйкемле кыз ди. Менә кыз туса шундый булсын ди. Представляешь, синең кызыңны әйткән. Ә, шулаймыни? Әйе, бер туган көндә. Аннан соң эзләп таптык. Вот. Аяз әйттеме моны? Аяз әйтте. Аяз молодец. Шундый ул, шундый ул. Зифа шундый. Тыныч, сабыр, но характеры тоже булачак, яме. Характерлары булсын инде. Характерлары булсын инде, булсын әйе. Характерлары. Вот, исән сау булсыннар, сау сәламәт. Мин дә әйтәм, ишеткәч, а, әйтәм, менә безнең исемдә бит популярлашып китте хәзер. Әйе, менә шул сүзне әйтте. Аннан соң без әле сезнең кызны әйткәнне аңладык инде. Сезнең бит исемнәрегез дә кыска инде, теге. Алсу, Азат, теге дүрт хәрефтән генә. Аяз. Ну, ярар, Ильяс анда иң озыны бугай инде әле. Әйе, әйе. Биш хәрефме әле анда? Әйе, биш хәреф. Вәт. Зифа шулай ук дүрт хәрефле. Бер әйтәм бит, исән сау гына булсыннар. Исеме җисеменә туры килеп торсын, Зифа булсын чынлап та. Чынлап, чынлап, шулай булсын. Я, ничек соң ул кыз үстерүләре? Кыз менә иртә белән торам. Ике малайдан соң кыз ничек? Беренчедән, ике малай да безнең бит инде зур хәзер. Зурлар алар. Зур җегетләр. Әйе. Мөстәкыйль җегетләр инде алар хәзер. Җегетләр алар, әйе. Ну, кыз тугач, бөтенләй без гаиләгә икенче, ну, кеше килеп керде дә, без аптырап торабыз. Мин әле әле дә ышанып бетә алмыйм. Менә иртә белән торам да, Бер бала йоклап ята, шундый матур, аппак тәнле, зәп-зәңгәр күзле. Әйтәм, бу безнекеме соң бу дип карап торам. Ул миңа ошамаган, конечно. Әтисенә ошаган. Но карап торабыз, ничек безнең гаиләгә килеп кергәнен дә сизми калдык без аны. Шул хәтле рәхәт, тәмле, аннан соң э, Кулдан төшерәсе килми инде бөтенләй. Кулдан төшерәсе килми. Ул шул хәтле теге аңлый хәзер. Хәзер күпме булды инде? 4 ай, 5 ай була инде. О, инде хәзер кеше чалымнары керә башлаган инде. Әйе, әйе. Әле үрмәли башласа, әйләнә башласа, аннан соң беренче теге әттә дип әйтә. Безнеке, безнеке, кстати, менә кечкенә хәзер Зәйнәпне әйтәм инде, мин әле Зифаны түгел. Э, беренче сүзе әттә булды. Шулаймыни? Әйе. Әттә дип әйтте. Мин әле ул запись хәтта сакланган. Бар. Бик тиз үсеп бетәләр менә шул. Шундый рәхәт чагында менә яратып калабыз инде. Аннан соң үсеп бетәләр. Кич тә яратасың, ләкин Аннан соң инде алар икенче кешене ярата башлый. Икенче, икенче алар үзгәрәләр. Алсу, әйдә без моны салып барыйк монда. Әйдә, әйдә күбәйтик. Алайса моны э, бик артты бу. Так. Шулай ук, о, бу күп тә булмады микән? Ул бит пешә-пешә кими, гөмбә. Шулай дисеңме? Әйе, кара инде менә хәзер яртысы да калмый аның. А, ярар, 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 ярар. Әйдә! Монда Безнең коллектив зур. Әйе, кадр артында кешеләр күп. Без бит боларны аерым пешерергә уйладык, шулай бит? Әйе, аерым пешерергә. Хәзер менә бу э, сөт өстенә салып җибәрәбез. Ага. Э, әйдә сөт өстенә хәзер, бәлкем хәзер салыргадыр, а? Әйдә, тушить итеп пешә торсын. Син миңа агач кашыкны бирсәң, э, үзеңә якынрагын. Ага. Менә бераз булгатты. Ярар, нәрсәгә өйрәтте сине Зифа? Бер нәрсәгә өйрәттеме әле? А, Зифа Менә сине әни буларак, хатын-кыз буларак дип әйтик. Зифа тугач мин йомшардым. Холкың белән инде. Әйе. Аннан соң теге уйландыра инде кыз икенче төрле ул. Малайлар икенче төрле икән, кыз икенче төрле. Аннан соң Зифа безне теге яшәртте. Без бит инде бала кайтырбыз дип уйламыйбыз да әле. Зифа тугач бөтенләй без үзгәрдек. Э, күбрәк Син дә Азат та. Әйе, тормыш турында күбрәк уйлана башладык. Ага. Зифа э, бөтен яклап үзгәртте ул менә безнең тормышка шундый менә атылып керде ул менә үзебез дә уйламыйча. Ямь өстәде, нур өстәде. Нык ямь өстәде. Матурлатып җибәрде тагын да. Исән сау булсын инде. Бала, малайлар бик каты яраталар. Менә шуны сорамакчы идем. Абыйлары, абыйлары ничек соң менә? Ой, абыйлары вообще үлеп китәләр. Аңа нинди генә матур сүзләр әйтмиләр. Минем принцессам, минем матурым, минем чибәрем, бәхетем. Әллә нинди матур сүзләр әйтәләр. Менә шулай итеп яраталар. Ә? Э, зато өйләнгәндә инде күпме матур э, мәсәлән сүз запасы булачак бу әлеге ике җегеттә. Әйе. Шаккатмалы. Теге булачак хатыннарына карата. Шулай әйтәм бит инде. Әйе, әйе. Э, ну гаиләдә кыз бала булса шулай бит инде алар. Шулай, шулай, шулай. Шундый сүзләр анда. Безнең дә безнең дә олы кызларыбыз, теге малайлар олы кызларыбыз шулай ук менә син әйтәсең. Исегә төшеп утырам. Нинди генә сүзләр тапмыйлар анда, әллә нинди сүзләр уйлап чыгаралар. Кызык-кызык сүзләр килеп чыга. Без әле теге язып барырга да тырышабыз, онытмаска дип бу сүзегезне. Әйе, һәрбер адымын төшерәсе килә, һәрбер хәрәкәтен, нәрсәләр эшли, ничек итеп көлә, ничек итеп уенчыклар белән уйнап ята ул хәзер. Ул безнең бик нык сабыр. Ул безнең темпка түзә торган булмаса, бераз җылак бала булса, без дә алай ук э, теге ашкынып эшләмәс идек. Әйе. Яшәмәс идек. Ул безнең бик сабыр, безнең белән йөри ул, төенчек. Ә, кая барса үзегез белән йөртәсезме? Әйе, без аны хәзер әйтәм, ничә айда, өч айда Дубайга алып бардык. Тукта, ярар, э, Дубайга дигәннән, э, бүген кайда ул менә хәзер? Син монда, син инде монда 2 сәгать хәзер. Өйдә, өйдә. Кем белән? Э, Азат белән? Юк, юк, Азат Екатеринбургта. Ул хәзерге вакытта нянечка белән. Бала калып тора. 5 айда каламы шулай? Калырга туры килә инде. Нишләп калмасын? Безнең балалар бөтенесе дә өйрәтелгән, өчесе дә без аларны гел калдырырга туры килде. Ну, нишлиләр инде, өйрәнәләр инде. Кала, нормально. Белгәннәрдер бит кемнең гаиләсенә. Гаиләсендә туасын. Әйе. Шулай безгә ияреп йөри, җыламый кирәк вакытта. Теге, ай, кирәкмәгән вакытта җыламый, аннан соң инде түземлеге беткәч кенә кычкырып җылап җибәрергә мөмкин. Җитәр инде, оныттыгыз бит инде сез мине. Онытмагыз әле, мин дә бар монда вообще-то дип. Әйе, әйе. Онытып китәсез каядыр анда Екатеринбургларга, тәмле көрәшләргә. Ярар, ярар, бала әниең кайта хәзер менә пешереп бетерә дә. Кайтачак, яме? Я Азат дидек инде менә Азат чыгып киткән дидең әле син. Екатеринбург якларына. Азат ничек үзгәрде? Ул үзе бер төрле сөйләде. Менә син Азатны сөйлә, читтән күзәтәсең бит инде. Азат ул бик хыяллана иде инде кыз бала турында. Ул турыда әйткәли инде, ну, йөземә үк әйтмәсә дә, ну, хыялланганын белә идем. Э, һәм кыз туасын белгәч, ул әллә нәрсә булды. Ул 180 градуска менә Шулай үзгәрде. Үзгәрде, үзгәрде, бик күңеле үзгәрде, аның тагын да йомшарды. Нечкәрде. Карашы безгә карата тагын да карашы яхшырды. Ну, үзгәреш нык сизелә. Ага. Үзе дә йомшарды, без йомшап беттек. Шуңа күрә җәмәгать мөмкинлек булса балалар табыгыз. Һәм теге мөмкинлек дигәннән дә һәр бала үз ризыгы белән туа. Куркырга кирәк түгел. Килә ул уйламаган җирләрдән каяндыр нәрсәдер килеп чыга, була. Шуңа куркырга кирәк түгел. Ой, безнең байда хәлебез инде авыр, тегеләй болай дип. Тусыннар, сабыйлар. Әйе. Алар белән рәхәт күңелле. Я. Нишлибез? Салабыз моны. Әйдә, салыйк, салыйк, салыйк. Әйе, тоз салырга кирәк. Ага, тозларга, борычларга кирәктер дип уйлыйм мин. Чөнки безнең монда инде, безнең монда эш әллә ни күп түгел бүген алсы. Чынлап та менә. Брокколи ул бик тиз пешә, аны хәтта аны пешермичә ашасаң да була дигән кебек. Без пешергән дә түгел. Юк, юк, пешмәгән ул. Тозлап, әйдә, тозлап алабыз. Кашык зур булды әле. Мин әле махсус син зур кашык аласыңмы дип торам. Юк, без шундый юар кешеләр, зур кашыклар белән. Так. Так. Күп күп булмыймы? Күп була ул, әз генә. Ага. Менә суы да чыга әле, аның үзендә су чыга икән. Әйе, хәзер әз генә. Әйдә без аны бераз суы бераз кайнасын дип әйтикме? Бераз чыгып бетсен. Ага, борыч кирәк. Борычлап борычлап мин борычлаганны яратам. Мин гомумән гөмбә яратам. Менә бу шампиньоннар шундый әйбәт нәрсәләр ул, шәм шәп гөмбә. Так, о, булды, булды, Алсу, Алсу, Алсу. Давай, хәзер нормально була. Син яратам ич. Әллә ашап карыйсыңдыр. Так. Салабызмы? Салабыз. Кайнасынмы? Юк, әйдә, салыйк. Салыйк, әйдә, шикләнмә. Нәрсә була, шул була. Ул әле бетеп китә аның. Бетә, бетә әле аның. Аның кайнап бетәчәк әле ул. Гөмбәгә шулай ук бик күп. Бик озак кайнатырга кирәк түгел бит әсен, Так, салып бетерим микән? Әйдә салам. Сал, әйдә, сал. Аннан калгач инде. Без инде ышанабыз, безгә бу рецептны граммнарын дөрес үлчәп биргәннәрдер дип. Бөтен нәрсәне расходка җибәрергә. Так, капкач белән капладык. Безнең спагеттины да Пешерү вакыт җитте дип әйтикме соң? Ул тиз пешәчәк, яме? Әйе. Әллә ахырданрак итәбезме? Ә, монда тоз саласыңмы? Тоз, әйдә, тозлап ал әле. Тукта. Монысын да тозлап алыйк. Әйе. Башта салыйк кына, аннан соң тозлыйбыз. Салыйкмы инде? Тиз пешә, тиз пешерәбез дип әйттек. Нитеп тормыйбыз инде, сындырып тормыйбыз. Әйдә, сындырып тормыйбыз болай гына. Сыер микән? Я, чап сыймасын инде. Әле. Шулай безгә кашык кирәк булачак. Тат әйдә. Хәзер ул төшеп китә. Ярар. Я. Өйдә пешерергә вакыт каламы? Эш белән менә гел эш инде сез гел телефонда күрәм инде. Һәм бала да булгач инде. Әллә пешерергә дә нянька алдыгызмы? Пешерер өчен дә. Өйдә үзең пешерәсеңме? Үзем пешерәм ансы. Асын теге махсус тагын бер кеше бездә пешерә, так махсус икенчесе. Керләр җуа. Үтүкләүчесе. Булат хәзер бөтен кешене өендә пешерә, җуа, э, киптерә. Машиналар бар. Машиналар бар. Машиналар бар әле. Ярый машиналар бар әле. Теге машиналар басып алмаса ярый инде бераз. Көннәрдән бер көнне баршабыз инде. Так. Сез безне күп итеп ясадыгыз, менә бүген без сезнең арттан килдек дип. Машиналар. Ярар. Э, әле бала барыбер, әлбәттә, 5 айда. Әле сөт кенә ашыйдыр әле ул. Сөт кенә ашый, үзеңә бирәбез инде пюрела. Вот без ташып. О, менә җәмәгать. Менә шулай карамасаң. Сөт дидек тә. А пюрелар бирә башладыгыз? Әз генә бирә башладым. Печеньелар ашатам әз генә инде. 5 айда. Эретеп, әйе. Сулап инде аны бик каты. Мин мин тик оныттым инде без. Менә тизен Син белсәң, мин дә оныттым аны, бөтенесен онытылып беткән. Э, ләкин шулай да Искә төшерәбез инде. Яшьрәк ниләрдән сорыйм. Бер көндә әнә Зинирадан сорап тордым, безнең бер тирә туды бит балалар. Оказывается, безнең олы балалар да, э, ну безнең уртанчы аларның олы балалары э, бер яшь тирәсендә икән. Алар да онытканнар, ну аларның балалары иртәрәк тугач, иртәрәк. Иртәрәк дип инде кая, бер бер ике ай моны күпме? Бер ике ай алданрак ашата бит инде. Бит ничек әле, монысы ничә айдан әле дип. А, шул сөйләшеп торасыз. Киңәшләрем бирде. Зинира белән. Әйбәт икән. Ну, шулай, шулай менә безнең татар эстрадасында. Молодцы, бик матур күркәм күренеш. Шулай ярдәмләшеп, аралашып яшәү, эшләү. Э, бергәләшеп теге балалар үстерешү дип әйтик. Я, э, монысы да булды. Хәзер инде Бу брокколины турарга кирәк. Аны бары турап куйсаң, хотя берничә өлешкә булса да турасаң яхшы булыр иде дип уйлыйм мин. Яхшы була. Бик теге ваклап бетермә, чөнки ә бәлкем, ага. Карыйбыз. Ничек матур килеп чыга? Ничек матур килеп чыга икән? Болайгамы тегеләйгәме дип. Шулайрак. Ә, берничә Ярыймы сездә менә хезмәткәрләр зур зур итеп ашап? Ярый инде, ярый, менә шулай шалт-шалт әйе. Теге буыннарын бераз гына кискәләсәң, безнең һаман ташырга тора. Миңа кашык кирәк. Алсу, бераз гына иҗат турында сөйләшеп алыйк. Мин әле хәтерлим, менә бу быелгы хәлләр тагын башланганчы дип әйтик, Азат үзенең концертлары белән чыгып китмәкче иде. Каядыр бик каты зурлап афишалар ясап, концерт ясыйм әле дип. Ләкин бөтен ниләре шәлпәрәмә килде. Бу пандемия аркасында. Җибәрмәкче идеңме үзең генә? Ну, ул шунда егетләр төркеме белән чыгарга теләде. Нәкъ менә күңел өчен генә чыгасы килде аның. Чөнки ул без тик ятмадык, җырлар күп яздырдык. Әле аның чыкмаган җырлары бик күп, бик мәгънәле җырлар яздырдык. Прям күңел түрләренә кереп айкый торган инде. Һәм шул җырларны бит инде күрсәтергә кирәк тамашачыларга. Һәм менә әлегә шундый нәрсә әйтәсең инде, мин беркемне дә әйтмим, теге артистлар йөрсеннәр, аларның ипиләре ул. Әгәр дә инде, ну менә безгә ул хәтле необходимый түгел инде, русча сүз белән әйтәм инде. Уйланды да, әлеге чыкмаска булды. Чөнки бераз көтә. Ситуациянең үзгәргәнен. Ситуация. Ситуация, әйе. Әйе, һәм шунда әйтеп узыйм әле, гомумән әле бу хәлләр башланганчы, Алсу әйткән, җәмәгать, бу озакка барачак дип, бер ике ел точно булачак әле дип. Беркем дә уйламаган, ике ел, кая инде ярты ел, ну бер ел булса дип тә. Менә ел ярым узып китте. Әйе. Ярар, инде синең теге ике ел дигәнең ярты елдан бетсен инде алайса. Булат, экраннар аша нәрсәдер әйтергә куркам. Прогнозлар бирергә, ләкин әйбәт кенә бетсен. Әйе, әйбәт кенә бетсен. Күнегергә кирәк, шуның белән яшәргә кирәк булачак. Җәмәгать, сәламәт булыйк, иң мөһиме. Әйе. Сәламәт булыйк. Сез сәламәт булыгыз, без сәламәт булыйк. Я, Алсу, без болай эшлибез хәзер. Әйдә без аны брокколи монда атыйк. Аны инде аңа Пеште микән бу? Пешсә, ул пешә, гөмбә бит ул тиз пешә. Әйе. Без аны хәзер каплап куябыз да. Без аны каты пешермибез. Ойса каты пешереп ташыды инде монда бераз. Болгатырга да кирәк түгел. Һәм бергәләшеп рекламага китәбез. Рекламадан соң инде без синең белән бер рубрика эшләп алырбыз. Яхшы. Хәзер реклама. Дуслар, ТМТВ телеканалында Тәмле көрәш тапшыру дәвам итә. Бездә кунакта бүген Алсу Фазлыева һәм аның монда инде бөтен нәрсәсе пеште диярлек, бөтен нәрсәсе пешерергә куйган ризыклары. Дөресме юкмы икәнен бераз соңрак тикшерербез. Ә хәзер рубрика Алсу. Рубриканың исеме Хәтерлисеңме? Яисә Нәрсә качкан анда? Менә шундыйрак. Нәрсә яшеренгән анда? Ну, шундыйрак. Э, без сиңа күрсәтәбез, әйе, сезнең гаилә белән, э, Азат белән, синең белән, гомумән синең гаиләң белән бәйле фотографияләр. Э, ул фотографияләрдә ның дип әйтик инде, бер өлеше капланган нәрсә беләндер. Сиңа нәрсә капланган, нәрсә яшеренгәнен белергә кирәк. Әй, хәтерлисеңме син ул фотоны? Кая төшкәнне син ул фотография турында сөйләп китә аласың. Әйе, мин хәтерлим, мин бу фотоны төшергәндә үзем төшергән идем, мин ул вакытта бар идем дип. Әйе, басып торган идем, шуңа беләм дип. Так, иң беренчесе киттек менә. Бу Азат гитара тотып тора, ярат кына җыры клибында. Шулаймыни ул? Мин аны әйтәм, кайдан соң бу? Дөрес. Җавап гитара. Син бу клип төшергәндә юк идең. Юк. Син анда юк. Җыры мощный. Бик яхшы җыр. Җыр вообще. Бу кайда? Бу нинди авыл? Бу кемнең йорты? Менә монда сары йорт, өч тәрәзә, урам. Бу, бу безнең туктагыз әле. Бу сезнең авыл әллә? Бу безнең авыл күршеләрнең э, йорты. Нәрсә тотып тора бу монда? Әйдә, искә төшер. Каян таптыгыз боларны? Таптык. Туктагыз. Э, Исеңә төшер. Шушы фотоны төшкәч, күрше нигә безнең Йортны төшергән нигездә. Кулында тоткан юл менә бу әйдә. Атна ахыры. Шимбә булсын ди. Кайткач авылда нишлиләр? Шашлык. Ну, шашлык, шашлыктан соң кая баралар? Мунчага. Әйе, мунчага нәрсә белән баралар? Ә, миллек, миллек. Сездә миллек диләрме? Миллек. Әйе, кара әле, каян таптыгыз болар? Безнең редакторлар шундый инде алар. Ой, молодцы. Табалар. Менә монда бу Азат концертта. Кулына нәрсәдер тоткан. Нәрсә тотканы күренми. Микрофон. Әлбәттә, микрофон. Монда мин басып торамдыр инде. Шундый тәбәнәк буйлы син басып торасың инде. Юк, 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 монда мин э, монда Марат Мухин булырга тиеш, утырып тора. Ә ничек ул? Нигә утырып тора ул Марат Мухин анда? Ул вакытта Марат Мухинның иҗат кичәсе иде. Ага. Э, без фотога төшергә дип килеп бастык янәшәсенә. Ә син кая монда нишләп юк менә? Мин төшерәм монда, димәк. Менә бит. Дөрес, Марат Мухин фортепиано рояль артында. Бик дөрес җавап. Хәтерлисең? Хәтерлисең. Бик. Эх, эх, менә бу бик кызык буладыр. Е, эх, нишләптер. Беләдер инде барыбер, әйме? Менә нишләп аны кире куйганнар икән шулай иттереп. Менә монда чынлап та. Күрдең инде. Бу э, Октябрьский Пермский крайда менә шушындый клиндер диләр. Уфада түгелме? Юк, юк. Э, Сөйлә үзең миңа, нәрсә нәрсә бу? Клиндер Бу ничектер пәрәмәч кебек. Юк, бу клиндер. Безгә шушы безнең якта моны җитештерәләр дип, пешерәләр дип китереп бирделәр, бүләк иттеләр. Нишләттегез сез моны, Алсу? Бөтен төркемле ашадык, әле өч көн шунда. Ул шундый тәмле иде әле. Ай, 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 җәмәгать, чынлап та. Ашсы килеп китте күргәч. Так. Так. Ике машина арасында Азат кулына нәрсә тоткан? Бик серьезный. Нәрсә сөйли бу монда? Бу хәзер. Корстон янында бу. Нәрсә тоткан? Юк, Корстон янында түгел бу. Юкмы? Йо, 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 йо. Так. Бу, беләсеңме, бу э, инструмент. Бу эш коралы. Бу ни? Бу бик мощный эш коралы. Ноутбук түгел Эшли микән? эш Ай, менә инде, ә. Ат бизнесменнар, а. Ноутбук түгел микән, бөтен нәрсә безгә язып бара. Эш коралы безнең эш коралы хәзер э, телефон һәм ноутбук, нәрсә була аңлыйсың. Яна чыккан да юк. әйе. Без шунда яшибез менә. Шунда кереп китәсең. Ноутбук, телефон, э, ну шулай, шулай. ну, анда Кемдер, эше шул. кемдер көрәк белән эшли, кемдер станок артында без тик. Кемдер әйе менә болай. Әйе. Һәр кешенең үз эш коралы. Бу нормальный ир-ат коралы, урамда эшли торган, Әйе. урманда эшли торган, ишек алдында эшли торган. Ә, бу булмадымыни әле? Әйе, бу теге ничек атала теге? Шулай. Борыла торган нәрсә дип атала ул? Давай дип атала бу. Нәрсә дип атала бу менә? Бензопила дип атала. Бензопила. Каян таптыгыз соң боларны? Каян белим, үзем дә белмим. Менә. Вообще. Бензопила. Әйе, әйе. Так. Так. Азат монда бик хисләнеп уйланып утыра. Монда аның чашка бар каршысында. Әйе, менә бит. Дөрес. Әйе, әйе, чашка бар. Кәхвә эчә бугай бу. Кәхвә нәрсәдер эчә, дөрес. Кайда бу? Кафеда? Бу бездәме бу? Бу Бездә, бездәме? бездә, бездә. Бездәме бу, Дубайдамы бу? Кая сез? Кайчан? Юк, Дубайда бар кан киенеп утырмыйлар. Анда пешәсең. Так, ике улым. О, кара, бу теге спортивка бит элеккеге шундый мощный, модный. Шул. Монда оста булгач мәчедер инде берәр нинди. Мәче. Мәчедер бу. Кара. Син хәрефләрен бик дөрес әйтәсең, ләкин русча хәрефләрен дөрес әйттең. Әне яга үзгәртсәң, русча сүзе дөрес килеп чыга. Ә, ни, туп. Әйе. Мячы булар иде, мячы. Мячы, мячы. Туп. Туп була, әйе, малайлар безнең авылда туп тибәләр. Туп тибәләрме? Әйе. Футболистлар? Ә бу кемнең капка төбе? Иде, иде. Бу Азатларның авылларында ни, Аяз бит безнең ике тапкыр аягын сындырды. Анда целый бер история булды. Криштиану Роналдо булып чыга алмады инде. Шул дип китте биюдән. Ул бит безнең балет танцыда, балет танцыда шөгыльләнә. Шул, әйе. Шуннан аны малайлар үчекли башлады да китте. А, типа, не, егет эше түгел инде дип. Футболга китте. Ике тапкыр сындырды аягын, бер үк аягын. Әйе, шулай булды. Шулай, шулай берсе әти белән чорда булды, берсе җәй көне җәй буе аягын күтәреп ятты да. Мин әйтәм, улым, все җитте. Тотты дип карадым. Әйе, футболыңны. Җитте миңа монда дидем дә туктаттым. Кабаттан бии башлыйсың улым. Кабаттан бии башлады, между прочим. Чынлапмы? Әйе, ул шундый яхшы бии һәм бик яратып йөри. Шуңа беркайчан да кеше сүзен тыңламагыз. Әйе, дөрес. Дөрес бит? Дөрес, кеше сүзен тыңламаска кирәк. Шундый яратып йөри менә. Атнага әллә дүртме, бишме шөгыльләнә ул. Биштә була инде. Вау. Әйе. Уңышлар аңа. Бу минем, бу мин монда Азат кулдан тотып тора. Кайда инде бу? Бу Төркиядә. Дубай түгелме? Юк, бусы Төркия. Дөрес. Әйе. Алсу монда хәтта калды микән тагын? А, калган менә соңгы фотография бу. Бу Казан бугай бу. Казан дип уйлыйм. Азат, әй бу монда кофе тотып тора бу точно. Нигә кофе? Азат йокламаган? Бу иртә Кофе белән. яратамы әллә бу? Кофе ярата алай, иртә белән кофе эчеп тора бу. Ә син? Мин яратмыйм, мин чәй яратам. Ярар. Алайса чәй ясарбыз. Э, Чәй эчәргә ну, нәрсә бар безнең? Ну, ярар, әнә, теге сыр фита белән чәй эчәрбез. Дөрес, кәхвә, кофе дибез инде без. Я. Шуның белән әлеге рубрика тәмам. Ну, болай, әйе, болай э, дөрес җаваплар күп булды. Хәтерне Бер яңарттык. җирдә әй хәтерне яңарттык. Э, Шуңа фотографияләр төшерергә кирәк, балаларны төшерергә кирәк. Үскәч карарлар, кызык була. Менә әле үзе дә бит э, үзенең фотографияләрен карап аптырап торып, "Кара әле, чынлап та нәрсә икән монда" дип. Кая сиңа бәт дип, кайчан төштек икән, каян төштек икән, каян таптыгыз икән дип. Без табабыз инде. Я, Алсу, э, безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Менә хәзер дегустация ясар вакыт җитте. Һәм берничә минуттан мин сиңа күрсәтәм дөрес килеп чыккан э, ризыкны. Тукта, тукта, Булат, Алсу, без мин бит без без оныттым турарга. Тукта, без аны турыйбыз, нишләп? Ә без аның өстенә турыйбыз менә монда. Турап салабыз бит. Тукта. Без моны хәзер бер тәлинкәгә салабыз. Бу кырыена. Бутап тайыр бит. Әнче әнче китәбез. Әйдә, ике тәлинкә ясыйбыз. Берсенә бутап куябыз, берсенә. Берсенә бутамыйча. Хәт тикшереп карыйбыз да керәс. Ну, йо, мин сине теге җиңдерер өчен шулай дип әйтәм. Мин белмим менә чынлап. Валлахи белмим ничек икәнен. Шуннан сырны өстенә итеп җибәрәбез тукап. Кайнарда ул тиз эриячәк. Ну, сырны бай да ашыйм. Аны эретмәсәң дә тәмле була. Так. Шулай шулай итәбезме? Всё. Әйдәгез, шулай итәбез хәзер. Шулай итеп, дуслар, дегустация ясар вакыт килеп җитте. Хәзер инде беләбез, дөрес эшләдең микән син, юк микән. Без монда җәмәгать ике вариант ясадык. Ерактан бик күренмидер. Берсендә менә бу аерым, безнең э, паста, менә бу вермишель дип әйтәбез инде, токмач. Уртасына куйды әлеге подливаны инде. Э, сырны без өстенә турап салдык, шулай эшләдек. Ә икенчесен болгаттык та болгатканны менә монда э, икенче тәлинкәгә салдык. На всякий случай. Ой, бигрәк Ике, кыска ясагансыз. ике төрле вариант булды монда. Алсу тегесе дә түгел, монысы да түгел. Но монысы якынрак. Ә шулай мени? Мә кара. Моны моны бактың исә болгатканнар икән. Без мин теге белмичә э, әйтмәгәнмен болгатырга кирәк дип. Ләкин монда бу сырны да салып болгатканнар. Ну, безнеке чүт кенә эреп бетмәгән кебек. Чүт кенә эреп бетмәгән кебек инде. Безнеке менә монысы якынрак булып чыкты. Монысы ераграк. Ну, монысы матуррак бит, моңа караганда. Әйе, әйе. Ә, ак сырлары булуы. Кара, чынлап та шулай бит, әйме? Алайса син җиңүче инде, Алсу. Белмим инде. Ничек уйлыйсың? Белмим инде. Ну, белмим инде, Булат. Бәлкем Зипушка хакына. Ә, Зипушка димисезме? Кара. Зифа әтисе буларак, Зифа әнисенә неужели өр-яңа кастрюль бүләк итмисең инде? Ботка пешерергә. Әй, ботка пешерергә. Сабыем бар бит. Наша, әзенә кирәк кирәк басып ясарга кирәк. Булат сабый бар бит. Ярар, алар үсеп бетте менә кечкенәсе. Кара, э, бездә бүген менә чынлап та э, менә бу София линиялы кастрюль әле бездә бу беренче тапкыр менә безнең тапшыруыбызда. Гомумән әле моны бу минем өемдә дә юк әле, беләсеңме? Шулаймы? Әйе, чынлап әйтәм менә. Бу э, София линиясе аларда әле күптән дә чыкты. Кабатлап әйтәм, җәмәгать София ул теге чиста, саф дигәнне аңлата. Күреп торасың, аша ялтырап тора. Бу чынлап та бик э, сыйфатлы кастрюльләр, төрле-төрле литражлары бар. Э, интернет кибеттән кереп карый аласың. Менә кастрюльнең астында язылган Кукмара дигән фирменный логотибы да бар. Менә ГОСТ бөтен нәрсә. Э, Made in Russia, нержавейка, кукмара.ком. Вот, әле капкачаны инде фирменный. Үтә күренә, күренеп тә тора өстендә ялтыравык та бар шундый. Матур. Э, бик матур. Э, җәмәгать, әгәр дә интернет белән дус түгел икәнсез, барасыз э, Кукмарада фирменный кибетләренә, яисә Казанда аларның 4 кибетләре бар. Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б, Мусин урамы 23Б, Ленинградская 27 һәм дә инде күптән түгел генә Царевода ачылды кибетләре. Менә шулай. Мин сине җиңүче итәм, хәтта кабып карамыйча. Менә җиңүче итәм дә, мин сиңа бу кастрюльне бүләк итәм. Менә безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводыннан. Менә бу, э, кстати, бу кастрюль бик уникаль. Аның төбе э, электр плитәгә дә куйсагыз ярый, индукцион плитәгә дә ярый һәм газ плитәсенә. Сезнең хәзер өйдә нинди? Газ плитәсе. Менә газ плитәсендә рәхәтләнеп тәмле боткалар пешерәсең. Азатыңа, Аязыңа, Ильясыңа һәм Зифага. Без, без үзебезнекен Зифушка дибез. Без дә шулай дибез инде әлегә. Менә э, коробкасы да бар, яме? Ансы синеке. Рәхмәт, Булат. Хәзер, хәзер без дегустациясе башлыйбыз. Мин синнән башласам ярыймы? Әйдә. Бисмилла әйтеп, тәмле чыккан микән? Мондый. Болай ясап караганым юк, чынлап торып әйтәм. Минем дә. Нәрсә булгандыр? Ну, ашарга ярый торган әйбер булырга тиеш. Бик тәмле, бик йомшак, бик теге шундый. Җиңел ризыкка ошаган. Бик җиңел ризыкка ошап тора. Һәм бик тәмле. Ярар. Һәм туклыклы. Бер нәрсә калмадымы? Юк. Афәрин, булган бу. Без моны сынашыбыз аны хәзер. Ярар. Мин үзем хамана киремне салып болгатырга кирәк бераз гына. Э, сырларын эретеп алырга кирәк, без аны ашап бетеребез. Алсу, килгәнең өчен зур рәхмәт. Нәрсә теләп калабыз? Гаилә бәхете, әлбәттә, беренче чиратта. Менә инде ике улың бар хәзер, кызыгыз бар, аларны чын э, татар егетләре, кызлары итеп, иң мөһиме бәхетле балалар итеп үстерергә язсын. Икегез Азат белән бергә үстерегез. Екатеринбургта йөрсә дә, Дубайда булсагыз да, иң мөһим балаларны онытмагыз. Матур гаилә булып, аларны инде мөстәкыйль тормыш юлына чыгарып җибәргәч, аннан соң йөрерсез бөтен дөнья буйлап. Хәзер исән имин үстерергә язсын аларны. Яме, иҗади уңышлар теләп калабыз. Матур җырларыгыз, дуэтларыгыз белән сөендереп торыгыз тамашачыларны. Безнең инде телевизион тамашачыларыбыз, ТМТВ э, телеканалын караучылар, безнең инде ТМТВ телеканалын караучылар күзәтсеннәр клипларыгызны да, концертларыгызны да. Теләкләрең булса, мөрәҗәгать итә аласың. Мин әлегә. Тамашачылар. Әйе, ашы бик тәмле булган. Тәмле булган. Үзегезне саклагыз, исән имин булыгыз. Гаиләләрегез түгәрәк булсын, якыннарыгыз янәшәдә булсын. Шушындый э, матур тапшырулар аша күрешик. Амин. Тәмле яшик, тәмле ашыйк һәм инде MTV телеканалда тәмле көрәшне һәр атна саен күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.